Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. 4-нче шәһәр поликлиникасында капиталь ремонт бара, пациентларны нинди үзгәрешләр көтә. Шешекләр коюдан һәм каравыл алмашынудан алып 1 минутлык тынлык һәм концерт программасына кадәр Яршолда Бөек Ватан сугышында җиңүнең 79 еллыгы билгеләп үтелде. 4-нче шәһәр поликлиникасында капиталь ремонт бара. Ул апрель башында сәламәтлек саклауның беренче звеносын модернизацияләу федераль программасы кысаларында старт алды. Төзекләндерү эшләре өчен бюджеттан 72 миллион сумга якын акча бүлеп бирелгән. Ольга Юминова штукатурмаляр булып ширек гасыр эшли, аңа үз эше ошый, башка һөнәрдә үземне күрмим ди ул. Чаллылы 4-нче шәһәр поликлиникасында иртәнге 7-дән көндезге 4-кә кадәр эшли. Осталось у нас вот 3-й этаж, штукатурка еще есть. Вот 4-й этаж, шкурит стены, покраска. Объектта көн сайын 35 эшче хезмәт куя. 4-нче шәһәр поликлиникасында 2 блок ремонтланачак. 2018 елда Б блогында 1-нче һәм 2-нче катлар гына яңартылган. Хәзер ремонт 3-нче һәм 4-нче катларда бара. Анда диагностик бүлеге һәм лаборатория урнашкан. Тәрәзәләрне алыштырдылар, ишекләрне алыштырдылар. Буяу эшләре бара, штукатурка, плитка эшләре бара, сантехника буенча эшләр бара. Электромонтажлау эшләренең яртысы диярлек башкарылган һәм аз сыклы челтәрләр салынган. Шулай ук стеналарны буяу, эленеп торган түшәм конструкцияләрен монтажлау, кафель ябыштыру бара. Моннан тыш дәвалау учреждениесе, яңа вентиляция, сантехника җиһазлары, электрошкафлар кайтуын көтә. А блогының 3-нче һәм 4-нче катларында табиблар кабинетларын төзекләндерү планлаштырыла. Прием на сегодняшний день ведется в том же режиме, как и в соответствии с графиком приема врачей, но единственное, что пришлось несколько уплотниться, некоторые кабинеты переведены в блок А, или прием осуществляется во вторую смену. Капиталь төзекләндерү эшләрен 1 сентябрьгә тәмамларга планлаштыралар. Лилия Гатина, Ләйсән Габдрашитова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Су бетмәячәк. Чаллыда җылылык челтәрләрен гидравлик сынауларны 28 майга күчерделәр. Исегезгә төшерәбез. График буенча прессовка 14 майдан шәһәрнең көньяк-көнбатыш өлешендә Сидоровка ГЭС Мәләкәс аръягы башланырга тиеш иде. Әлеге үзгәрешләр салкын һава торышы урнашу белән бәйле. Быел НЧТС белгечләре 740 километрдан артык җылылык челтәрләрен тикшерәчәк. Шулай ук 7000-нән артык арматура, 700 компенсатор, 2000 ярым камера һәм су кыюларына ревизия ясаячак. 28 майдан Сидоровка ГЭС бистәләре, Мәләкәс аръягы, 20-нче, 21-нче, 22-нче микрорайоннар, 14-нче гимназия, Госев урамындагы 7, 7А, 7Б йортлары, сәнәгать объектлары һәм БСИ кайнар сусыз калачак. Шешекләр куюдан һәм каравыл алмашынудан алып 1 минутлык һәм концерт программасына кадәр Чаллыда Бөек Ватан сугышында җиңүнең 79 еллыгы билгеләп үтелде. Чара Муса Җәлил һәйкәленә шешекләр салудан башланды. Аннары вакыйгалар Ватанына мемориаль комплексы янында дәвам итте. Бәйрәм чарасында безнең төшерү төркеме дә булды. Җиңү көне Россияләрнең мөгаен барысы өчен дә иң мөһим бәйрәмдер. Бигрәк тә хәзер махсус операция барышында алгы сызыкта торучыларга да, тылда калганнарга да бердәмлек һәм ярдәм атмосферасын тою бик мөһим. Были на поле на работе. Там колокол бьет. Смотрим, колокол бьет. Когда пожар. Мы закончили поле. Пришли домой, мама сидит, плачет. Я говорю, что плачет? Где папа? Канцелярия плачет. Что, дерут что-то? Да нет, война началась. Вот в 41 году. Вот так и пошла война. Вот не забуду никогда. Бөек Ватан сугышының ветераннарына бүгін башка сугышчылар да өстәле мемориал каршындагы майданга 36 парад расчеты чыга. Шулай ук Чаллыда чыгарыла торган хәрби техника һәм кавалерия җәлеп ителгән. Республика рәисе Рөстәм Миңнеханов исеменә Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Татарстан Республикасы сәнәгать һәм сәүдә министры Олег Коробченко котлады. Благодаря несгибаемой воле и сплоченности всего народа, стойкости фронтовиков и тружеников тыла, их самопожертвованно удалось отстоять свободу и независимость нашего Отечества. Освободить от фашистского гнезда все человечество. Наши ветераны стали для нас олицетворением таких ценностей, как любовь к родине, патриотизм, понятие чести и долга.
Qatlov sözlerin şahar mırın Oylum Ağdiyev da jitkirdi. Büyük Vatan Soğuşu veteranları, kadirli şahırdaşlar, sizni şu gününden iyi ulu, iyi mühim beyler, bir yıl gününden tebrik ederim. Vatan Ana memorialı yanındağı beyram şarası 1 minut tınlıq hem şişekler koyu bilen tamamlandı. Onları Abdullah Tokay yar boyunda Entuziyastlar bulvarında hem Жеңүү parkında konsert programmaları devam etti. Liliya Gatsina, Sergey Bildanov, Yoğalıklar. Оңайлы жейге ая киімлері демесезон итіклер һәм ярым ботинкалар ярминке яршолда үзішін дәуам ите. Беларусия ая киімлерін Муса Жәлил урамы 55Б үзәкірет сәуді үзәгі әлекігі балалар дүниясы бинасы адресы буенча сатып алырға мөмкин. Түрлі сезон үшін ая киімлерінің зур ассортименті жылы ботинкалардан алып жейге жеңіл ая киіміне қадар. Обувь имеет очень красивую перфорацию и расположена по всей поверхности обуви. Спереди, сбоку, в области пятки, значит, вашим ножкам не будет жарко. Стелька анатомическая, повторяет форму стопы. Подошва выполнена из качественного каучука. Мягкая, не нагревается, дает амортизацию при ходьбе и снимает нагрузку на суставы. Күргәзмәдә ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен барлык төсләр тәкъдим ителә, иң мөһиме зур үлчәмнәрдә булуы. Она имеет с одной стороны резинку, с другой липучку. Хорошая перфорация по всей обуви позволяет ногам дышать. Подошва двухслойный полиуретан. Легкая, не нагревается и не лопается. Мужчины будут довольны. Шоулар Беларусь ая киеменең сыйфатын һәм уңайлылыгын бәяләргә өлгергән инде. Очень это удобно, я уже вот вторую пару, вот это 3-й год ношу. Лет смотрела именно светлые, чтобы были. Ну, я приехала специально сюда купить белорусскую обувь, потому что она мне нравится, я уже покупала. Белоруссия ая киемнәр күргәзмәсен Муса Жәлил проспекты 55Б үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы адресы буенча табарга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Порадуйте себя и своих близких вкусным ароматным чаем Дарфорд Премиум. Элитный чай, тепло семейного очага.